Хайырлы ирте, Татарстан дәүләт телевидениесенең яңалыклар чыгарылышын башлыйбыз. Студияда Гөлназ Ибрахимова безнең бүгенге чыгарылышта. Чонаны җәйдән хәзерле. Торак хуҗалыкта тиздән җылыту сезоны башлана. Коммуналь хезмәтләр аңа әзерме? Терекликне үзитә ул табигатькә гашыйк зәй аучысы Юфар Садыйковның күркәм эшләре. Милли моңнар яши, яңа талантлар ачыкланды. Рәшит Вахапов исемендәге фестивальнең 20-нче юбилей гала концерты булды. Татарстанда bir атна эчендә коронавирусның 77 очрагын теркәгәннәр. Ауруларның яңа дулкынын октябрьдә көтәләр. Вазгыятны пирола дигән яңа штамм бузырга мөмкин. Әлегә Россиядә ул юк. Теманың дәвамы алдагы язмада. Роспотребнадзорның соңгы мәгълүматларына караганда, соңгы атнада гына Россиядә коронавирус диагнозы белән 11516 кеше карантинга җибәрелгән. Яңа пирола дип исемләнгән штамм барлыкка килде. Шул сәбәпле Россия хөкүмәте йортында инде битлек режимын керттеләр. Мәскәүдә резерв госпиталь эшли башлады. Честно говоря, я не жду какой-то большой опасности. Дөресен генә әйткәндә, мин пирола вирусыннан ниндидер зур куркыныч көтмим. Без аны ачыкласак та, кешеләрдә иммунитет формалашкан. Моннан тыш ул диагностик, ПЦР-тестлар аша яхшы ачыклана. Россиягә әлеге вирус җәйге еллардан соң океан артыннан килде. Бөтен дөнья сәламәтлек саклау оешмасы әлеге яңа төр вирус Израильдә барлыкка килде дип белдерде. Шулай ук Дания, Америка Кушма Штатларында да теркәлгән, авыруларның сезонлы үсеше дә йогынты ясады. Татарстанда bir атна эчендә генә дә 77 коронавирус очрагы теркәлгән. Иммунитет – это прежде всего общение. От него не нужно отходить. Надо общаться, жить, ну и держать себя в позитиве. С приходом осени начали активно пить витамины и укреплять организм. Әлегә билгеле булганча, омикрон штаммы астында булдырылган вакциналарда пирола вирусы өчен нәтиҗәле. Несмотря на то, что появляются новые штаммы коронавируса, коронавирусның яңа штаммнары барлыкка килүгә карамастан, алар авыруның тагын да авыррак формасын китереп чыгармыйлар. Хәер, икенче яктан, алар ягышлы алдан ук профилактик чараларны күрү зарур. Мәҗбүри битлек режимын кертергә җыенмыйлар, әмма һәрберебездә шәхси җаваплылык булырга тиеш. Битлек кию һәм гигиена таләпләрен үтәргә кирәк. Шулай да кабат пандемия турында да сүз бармый. Хәтта башкалабызда резерв ковид госпитален ачу да планлы. Кайбер чикләүләр генә кертелергә мөмкин. Авыруларның көчәюен әлегә октябрь башында көтәләр. Шулпан Амири, Диана Дасаева, Искәндәр Түмәнов, Татарстан яңалыклары. Татарстанда җылылык бирү сезоны республиканың 13 районында башланды. Муниципалитет башлыклары шундый карар кабул итте. Узган ел җылыту чоры 26 сентябрьдә башланган иде. Ләкин бер искәртмә бар. Кирәк булса, барлык социаль өлкә учреждениеләрендә вакытыннан алда җылылык бирү оештырыла. Аның өчен гариза язу гына кирәк. Приятного аппетита! Төшке аш вакытында Василюк балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр җиңел киемнән, көндез бинада шул кадәр җылы, хәтта уйнагач киемнәрен тәрәзә төбендә кояшта киптерәләр. Батареялар бакчада әлегә җылытылмый. Если мы видим, что на градуснике в спальнях ниже. Әгәр җылылык 19 градустан түбән була икән, без гаризаны иртәрәк бирәбез. Иртән дә, кичен дә салкынча булганлыктан балалар салкында йоклый. Әлеге балалар бакчасы тулысынча җылыту сезонына әзер. Татарстанның 13 районының барлык учреждениеләрендә һәм торак йортларда җылылык бирү сезоны башланган. Шул ук вакытта барлык җылылык белән тәэмин итүче оешмалар да диярлек эшкә әзер. Салкыннарга тулы әзерлек шулай ук Татэнерго һәм Казэнерго электр челтәре компаниясында һәм су каналында да бара. Паспорта готовности получено на 17 787 многоквартирных домов, что составляет 99,7%. На многоквартирные дома выдается паспорт готовности не только после проведения промывки и опрессовки внутридомовых систем отопления, но и по итогам завершения текущего и капитального ремонта дома. Жылылык чыганаклары Казанныкы да үзебезнең шәһәр, Шалланыкы да, Зәйнеке дә, Бөгелмәнең дә, Нижекамскның да, Агырҗның да безгә каралган Татнырга каралган барсы да жылы чыганаклары җылы кышка әзер. Жылылыкны салкын булмаса җибәрәбез, чөнки
Төнне бит температура уже 9 градуска, 8 градуска төшә. Бу балалар өчен, больниста ятучы ширлеләр өчен уңайсызлыклар тудыра. Шуңа күрә без бүген кайдан заявка бар, шуларга җылылыкны бирә башладык. Квитанцияләрдә җылылык өчен түләү ягулык сезоны башланганнан соң гына барлыкка килә. Шул ук вакытта аның башлануы белән бәйле барлык мәсьәләләр буенча электрон адрес һәм экранда күрсәтелгән телефон буенча мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Алия Галиуллина, Фәннур Хасанов, Инна Данилова, Искәндәр Төмәнов, Татарстан яңалыклары. Бүген 20 сентябрьдән 22-сенә кадәр Казан Экспо халыкара күргәзмәләр үзәгендә Казан Digital Week 2023 халыкара форумы уза. Бер мәйданчыкта цифрлы технологияләр, югары технологияле продукция җитештерүчеләр һәм кулланучылар җыела. Сөйләшүләр офлайн һәм онлайн форматта уза. Катнашучылар интеллектуаль транспорт системалары, дәүләт идарәсендә цифрлы технологияләр, мәгариф, мәдәният, медицина, авыл хуҗалыгы һәм башка темалар турында фикер алыша. Узган ел Казан Digital Week форумында 65 илдән 18 меңнән артык кеше катнашты. Табигать байлыгын сакларга Зәңгәр күл уникаль күл. Бик күп кунакларны җәлеп итә һәм аның төсен саклап калу өчен ниләр эшләргә тәкъдим ителә. Бу турыда алдагы язмада. Казан судан алып, Зәңгәр күлләренә кадәр күпләрне җәлеп итә торган маршрут. Күлнең үтә күренмәле, быздай диярлек салкынлыгын тою, ярларның кызгы матурлыгын күрү онытылмаслык тәэсирләр уята. Парковка урыны әз генә уңайсызрак дип әйтерем, зорак парковка булса, уңайлырак булыр иде машиналарны калдырырга. Булай юл кырыена менә төшкәндә, бу особенно көз көне бик матур, агачларны карый-карый, яфракларны карый-карый, табигатьне карый-карый төшәргә уңайлы. Машина кертмәү минем өчен бик яхшы була. Кеше күбрәк җирә рәхәтләнеп, сәламәтләнер, һава рәхәтләнеп, сулар, төрле уйлар, эчне бушатып рәхәтләнеп җөрер. Экологлар моның белән риза түгел. Алар Зәңгәр күлдә су куенуны да хупламый. Буларның барысында ким дигәндә 5 елга тыярга таләп итәләр. Күлләрнең торышы кинәт начарлана башлады дип аңлаталар. Очень много купальщиков, было очень много саббордистов. Күлләр су төсен бик тиз югалталар. Биредә бик күп коенучылар, дайвинг буенча коммерция хезмәтләре күрсәтелә. Булар барысы да суның сыйфатына, уникаль су үзлекләренә, гаҗәеп үтә күренмәле зәңгәр төскә йогынты ясады. Хәтта сульфатлы күлгә хас күкерт исе дә сизелми диярлек. Ә махсус су үсемнәр урынына хәзер гадәти үсемлекләр, бу да начар билге. Су үсемлекләргә ашыгыч игътибар кирәк. Наша задача ограничить. Бездә нәрсәне дә булса ябу бурычы юк. Безнең бурыч автомобиль транспортын чикләү. Шуңа күрә кешеләрне керү белән ишекли торган ниндидер эко капка булдырылыр. Республика рәисе туристлар агымын һәм суны тарату йөкләмәсен бирде. Инде тиздән тиешле саклану проекты карары җәмәгатьчелеккә тәкъдим ителер дип көтелә. Хәзер алда торган бурыч шундый концепцияне эшләү. Ул бер яктан төзекләндерүне дәвам итәргә мөмкинлек бирер иде. Димәк, туристларны Зәңгәр күлләр каскадына җәлеп итәргә дә мөмкин. Ә икенче яктан бу уникаль табигать почмагының бай биотөрлелеген саклап калырга мөмкинлек бирә. Фәрис Мөхәммәтов, Инна Данилова, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Мәгариф милли проектының заманча мәктәп федераль программасы кысаларында Татар суык су урта мәктәбендә үсеш ноктасы кабинетлары ачылды. Махсус җиһазланган әлеге бүлмәләр химия, биология һәм физика фәннәрен тирәнтен өйрәнүгә йөз тота. Шул зеленканы төсезләнүен күрдек. 9-нчы сыйныф укучысы Рузия Кырбанова тәҗрибә ясап күрсәтә. Химия дәресләрен менә шундый шөгыльләр өчен яратып көтеп алалар. Федераль проект кысаларында аларның мәктәбендә үсеш ноктасы кабинетлары булдырылган. Төрлечә экспериментлар эшләдек инде, төрлесеннән безгә укытучы күрсәтте. Без аларны өйрәнеп барабыз. Безнең хәзер шул дәресләргә гел керәсе генә килеп тора инде. Гел шул тәҗрибәләрне үткәрәсе, укытучы безгә аны өйрәткәнне тыңлап торасы килә. Мондый тәҗрибәнең кирәклеген химия, биология фәне укытучысы да куәтләй. Махсус җиһазландырылган класслар укучылар өчен өстәмә мөмкинлекләр ача. Һәм балаларны, һәм укучыларны иң нык сөендергәне менә шундагы булган реактивлар булды. Заманча мәктәп федераль проект кысаларында агымдагы елда Татар суык су мәктәбенең 3 кабинетында 1 миллион сумнан артык ремонт эшләре башкарылган. Химия, биология һәм физика кабинетлары төзекләндереп, аларга 1 миллион 500 мең сум күләмендә техник җиһазлар кайтарылган. Кабинетлардагы хезмәтне ныгытып көчәйтеп, киләсе елларда да инде безнең шушы мәктәпләргә бу үсеш ноктасы проектлары белән катнашырга
язсын иде, инде проектлар тукталмасын өчен, чөнки бу бик зур ярдәм безнең мәктәпләребез өчен. Тотар суык су урта мәктәбендә бүгенге көндә 63 бала белем ала. Мондый өстәмә мөмкинлекләр киләчәктә дәресләрне кызыклы итә һәм укучыларның киләчәген формалаштыра. Киләчәктә Алла бирсә, менә шушы кабинетларда укучыларыбыз шөгыльләнеп, югары уңышларга ирешерләр, әллә нинди ачышлар ясарлар бәлки. Балалар инде һәм үзебез дә бик нык сөендек мондай моторлыкка, мондай җиһазларга. Һәм инде алга табатында шу җиһазлар белән рәхәтләндереп эшләрбез. Регина Саляхова, Ләлә Зайнуллина, Татарстан яңалыклары, Актаныш районы. Зәй районы урманнарында ул һәр суқмакны белә. Элек төзүче булып эшләгән Юфар Садыйков турында шулай диләр. Аның мавыктыргыч мәшәкатьләре турында алдагы язмада. Юфар Садыков үз хуҗалыгындагы терлекләрне генә түгел, кыргый хайваннарны да кайгырта. Пушиларга тоз куя, кабан дуңгызларына ашарга ташый. Менә 15 ел инде ул урманда егер булып эшли. Кечкенәдән табигатьне, киек җанварларны үз итеп үскән ир-ат бу эштән куркып тормый. Пенсияга чыккач, Петр Степанович мине егер булып эшләргә чакырды да, мин монда эшли башладым. Менә 15 ел эшләдем. Эшләү дәверендә күп кенә кызык та, кызганыч та хәлләргә юлыгырга туры килә аңа. 82 яшьлек Юфар Садыков кышкы салкыннарда да көрт йөреп урманга ашыга. Яңгыр дими, кар дими бушаган җимлекләрне эзләп, ул чакрымнар әйләнә. Урман җәнлекләре турында исә егер озаклап сөйли ала. Табигатьне яраткач, җәнлекләр дә ярата башлады. Булды очраклар мине көтеп торалар килгән, җирне чыгарган дуңгызларны. Мин киткәч кенә киләләр, мин килдеме, уже шиткә китеп карап торалар. Урмандагы җәнлекләр үсемлек яфрак белән генә тукланмый, аларга да тоз, печән, икмәк кебек азык кирәк. Булар хайваннарның төрле авыруларга каршы туручанлыгын арттыра, салкыннарны тыныч кына кичерә алырга ярдәм итә. Хәзер исә җәнлекләр кышкы чорга әзерләнә. Менә улар барсыгы инде колония едиләр аны. Анда bir 5-6 тишеге бар. Менә бу чистартылган, әзерләнгән кышларга. Һәр төр хайванга үз буена туры китереп утлыклар әзерләнгән, аларны да Юфар Садыков яңартып тора. Куяннар өчен специально ясалган агачка киертеп куела, труба туз тутырабыз да аны. Туз әкрен генә эреп түбәнгә ага. Куяннар шуны ялый. Лаеклы ялда булса да Юфар Садыков урманны ташламый. Эш дип түгел, рухи язык алыр өчен бара уланда. Адилә Бурханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Татарстан яңалыклары, Зәй районы. Эфирда яңалыклар программасы дәвам итәбез. Гөмбәчеләр тыныч ауга чыкты. Яңгырларның сирәк булуы сәбәпле гөмбәләр зур уңыш белән сөендермәсәләр дә, кәрҗин чиләкләрне тутырып була ди гөмбәчеләр. Яңа Мәртле авылына кунакка кайткан Елена Маскеева гөмбәгә барганда бу районындагы хәбәрчеләребезне дә ертте. Ульяновск шәһәрендә яшәүче Елена гөмбә җыярга туган авылына махсус кайта. Әтисе өйрәтүе буенча 8 яшеннән гөмбә таный башлаган хатынның үзе генә белгән урыннары бар. Хәзер биредә аккыш гөмбәләр, биланкалар үсшегән вакыт. Баксаң, Елена гаиләсе җәй башыннан бирле эшләпәлеләр белән сыйланалар икән. Первые грибы опята, потом шампиньоны идут. Беренче гөмбәләр болын опятылары, аннары шампиньоннар, кайын гөмбәләре өлгерә. Барысын да җыябыз. Бүген Елена авыл янындагы агач утыртмаларына аккыш гөмбәләре артыннан килде. Алар быел монда бихисап. Елена әйтүенчә, гөмбәләрне яңгыр яуганнан соң 3 көн үткәч җыярга чыгарга кирәк. Аннары аларда токсиннар туплана башлый. Җыеп кайткан уңыштан сезонга 100 банка консервалый. Гөмбәне эшкәртүнең үз тәртибе бар ди ул. Первые грибы. Җыган гөмбәләрне чистартам, аннары 3 көн буена салкын суда җибетәм, көн сайын суны алмаштырам. Аннары укроп, сарымсак, борыч салып пешерәм һәм аш сиркәсе өстәп банкаларга тутырып быргычлыйм. Елена Леонидовна әйтүенчә, гөмбә банкаларны япканнан соң 33 көн үткәннән соң гына ашау өчен кулланырга ярый. Рөстәм Ахмадуллин, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары. Шушы көннәрдә Казан Федераль университетының филология һәм мәдәният ара багланышлар институтында Рүзәл Юсуповның 85 яшьлек юбилее булып узды. Бөтен гомерен фәнгә, татар теленең чисталыгын саклауга багышлаган галимнең юбилей кичәсеннән Мөршидә Җихан репортажы.
Татарстан Фәннәр Академиясе академигі дәрәҗәсенә ирешкән зур галим Рүзәл Юсупов заманында диссертацияләренең икесендә иске язу машинкасында үзе бастырган. Миңа чыныгып үскән авыл малае булуым булышты ди ул үткәннәрне барлап. Хәлдемнән килгәнчә, көчемнән килгәнчә эшләдем. Тырышлык булса, ихтияр кеше булса, һәм шундый максат куйсаң, мөмкин ул. Эшләмәслек эшләмәдем мин. Үземчә мин крестьян баласы, эштә үскән кичкенәдән менә шушы тәҗрибә күнегү миңа хәзер дә ярдәм итә. Гомер буенча ярдәм итеп килде. Аннары максат куеп эшләү кирәк. Максат куеп эшләү нәтиҗәсендә Рүзәл Юсупов тарафыннан 350-гә якын фәнни хезмәт, шул исәптән 13 монография языла. Рус һәм татар телләренең чагыштырма типологиясе буенча галим үз фәнни мәктәбен тудыра. Нәкъ шул хакта галимнең фәнгә керткән хезмәтен Рияз Минзарипов билгеләп үтте. Күп еллык намуслы фәнни агарту эшчәнлеге һәм яшь белгечләрне әзерләү эшендә зур өлеш керткәне өчен Казан Федераль университеты исеменнән мактау грамотасы һәм истәлекле бүләк тапшырды. Вы всегда глядя на эти часы, вспоминали, что университет рядом с вами всегда. Республика өчен иң мөһим документларны шул исәптән Татарстан Конституциясен эшләүдә дә Рүзәл аганың өлеше зур. Ул безнең академиклар арасында үрнәк булып тора. Шуны булып калсын, шулай матурлап эшләрен апарсын. Дөрестән дә ул безнең белән гурурланабыз. Шуның өчен дә менә шундый матур вакыйгада без бергә. Рифкат Миниханов билгеләп үтүенчә, гуманитар һәм техник өлкәләрне берләштереп алып баруда академик Рүзәл Юсуповның да ярдәме кирәк. Тәҗрибәгә таянмыйча булмый. Эш дәверендә ул ничә буын белгечләр әзерләгән. Юбилярны котларга килгән Мәгариф һәм фән министры Илсур Хадиуллин да Рүзәл Юсуповның укучысы. Педагогика университетында укып чыккан егетләр нинди балалар? Безнең өчен үрнәк кеше, шуңа күрә менә 16 ел дәверендә шушы укытучыларны хәзерләүче зур уку йортының җитәкчесе булган, телгә үзенең мәхәббәтен тәрбияләгән, күпме кешеләрне укыткан, тәрбияләгән һәм бүгенге көндә аның укучылары да инде хәзер мәктәпләрдә эшлиләр. Алар Рүзәл абый салган юлны дәвам итеп аны ярып баручылар. Әйе, юлны ярып баручылар да шактый. Юбилей кичәсе үткәрелгән институт директоры Рәдиф Җамалдинов өчен Рүзәл Юсупов остаз да, коллега да, киңәш бирүче дә. Безнең өчен аерылуча якын, чөнки без соң вакытта ул кафедра мөдире, институтның ректоры иде. Һәм кайсы гына дәрескә килсә дә, һәм нинди генә ашыгыч эшләре булса да, ул безнең белән студентлар белән аралашырга вакыт таба иде. Һәм инде соңрак Руза Абдулович Камытын кияргә туры килде миңа да. Мин дә элекке педагогика уку йорты белән җитәкчелек иттем. Һәм инде әлбәттә Руза Абдулович белән еш аралашырга туры килде. Аның киңәшләре миңа нык ярдәм итте. Кичәгә шулай ук академикның күп санлы шәкертләре, хезмәттәшләре, якыннары килгән иде. Барысы да юбилярга иң изге теләкләрен юллады. Татарстан Фәннәр Академиясе академигын без дә Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе исеменнән котлыйбыз. Хезмәт юлын ул бит радио тапшырулар һәм телевидение буенча республика комитетында тәрҗемәче, мөхәррир булып башлаган. Мөршидә Җихан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. 18 сентябрь көнне Казанның Салих Сәйдәш исемендәге зур концертлар залында Вахапов фестиваленең 20-нче юбилей гала концерты булып узды. Фестивальне Татарстан мәдәният министрлыгы һәм Рәшид Вахапов исемендәге Иҗтимагый татар мәдәнияте фонды оештыра. Вакыйга үзәгеннән хәбәрчебез репортажы. Конкурсның максаты халыкчан башкару, академик вокал, эстрада җыры һәм инструменталь башкару өлкәсендә яңа талантлар эзләү, аларны үстерү. Бүгенге концерт безнең өчен бик әһәмиятле, бик кадерле һәм күп дәрәҗәдә тарихи мәгънәгә ия. Чөнки беренчедән быел безнең менә фестиваль исемен йөртүче бөек җырчыбыз Рәшид Вахаповның тууына 115 ел тулды. Быелгы безнең бөтен чараларыбыз шул датага багышлана. Безнең бик күп чаралар үтә республикабызда, башка районнарда, башка төбәкләрдә. Чын мәгънәсендә татар дөньясында Рәшид Вахапов елы бара дип әйтергә мөмкин. Бу беренчесе һәм тагын безнең бик мөһим бер момент бүгенге концерт белән бәйләнгән. Без бүгенге концерт белән Вахапов фестиваленең 20-нче концертлар цикленын башлап җибәрәбез икән.
biz zor юбилейгә әзерләнәбез. Без Алла бирсә бүген менә бу концерт белән сезонны ачып җибәреп, аннары башка шәһәрләрдә, хәтта ки башка илләрдә дә, мәсәлән, 7 октябрьдә безнең зур гала концерт Үзбәкстан башкаласы Ташкентта була. Киләсе елның май аенда бер зур чара белән шул юбилей концертын үткәрергә әзерләнәбез. Жюрида зур тәҗрибәле от казанган сәнгать ияләре, танылган җырчылар булды. Татарстанның халык Башкортстанның от казанган артисты Рөстәм Асаев катнашучыларга теләкләрен җиткерде. Мин иң беренче аларга зур рәхмәт әйтәсе килә. Чөнки алар профессионал белем ала. Бердән шул, икенчедән дөрес репертуарлар җырлар, халык җырлары, безнең бөек композиторларыбыз әсәрләрен башкару. Ана ул репертуарны алып җырлау үзе бер бәхет. Бүгенге көндә ул бик сирәк әйбер. Профессионал җырчыларга менә бу укып чыгып инде кемнәрдер укыйган әле, әмма ләкин менә бу фестивальдә катнашып, аларга бик зур иҗатта бер этәргеч үсү ягына бик зур ярдәм бирә торган конкурс. Татарстанның халык артисты Зөһрә Шәрифуллина катнашучыларның профессионал җырчылардан ким түгел икәнлекләрен искәртте. Монда чын мәгънәсендә гадел итеп сайлап алу куелган. Рәшит Вахапов фонды мөмкинчелек бирә. Халык алдында чыгыш ясарга. Аларның әле аерым проектлары да бар. Халык җәүһәрләре. Менә алар төрле районнардан, төрле шәһәрләрдән килгән искиткеч талантлы җырчылар. Ниндидер сәбәпләр аркасында әлбәттә алар менә шушы җыр буенча китмәгәннәр. Аларның үзләренең башка эшләре бар. Ләкин алар бер генә дәгән профессионал җырчылардан ким җырламыйлар. Конкурсның дәрәҗәсе югары, шуңа таләпләре дә катгый, фонограмма куллану тыела. Шулай булга карамастан, катнашырга теләүчеләр саны елдан-ел арта. Мин бу конкурс турында инде күптәннән беләм. Әлбәттә, минемчә татар халкының мәдәниятен, культурасын үстерүгә багышланган иң әһәмиятле конкурсларның берсе Вахапов фестивале беренчеләрдән булып тора. Һәм инде әлбәттә бу конкурста катнашу минем өчен зур тәҗрибә һәм бик зур дәрәҗә. Мин инде вокал белән кичкенәдән шөгыльләнәм. Ләкин инде менә бу конкурста мин Ашхабад дигән җыр белән катнашып карадым һәм менә үттем спецпрестиделәр. Бәлки киләчәктә дә мин гран-при иясе булырмын. Алла бирсә. Олпар татар этно төркеме инструменталь башкару номинациясында беренче урынга лаек булды. Без үзебезнең репертуарда Себер татар көйләренә попури башкарабыз. Алла бирсә, төрле яңартылган борынгы уен коралларында ул ятаган, кубыз, думбра, кыл кубыз, ләф, давыл һәм инде танбур шундыйрак уен коралларда. Бүген көндә без кинода да төштек. Ибн Фадлан дигән кино кыйссаларында без төркем белән башкардык һәм дә мин анда композитор булып чыктым. Бу фестиваль безнең өчен аеруча мөһим, чөнки ул безнең уен кораллары осталары арасында үзебезнең урыныбызны күрү. Чара дәвамында Казан Нур оркестры дәртле көйләрен уйнады. 20-нче юбилей гала концерты әнә шулай күтәренке рухта үтте. Сәләтле яңа башкаручыларны ачыклады. Миләүшә Гыйльфанова, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Хөрмәтле телевизор караучылар, берничә минуттан эфирыбызны Хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Хәерле иртә, Эльза. Хәерле көн исәмесез Гөлназ, хәерле көн тамашачылар. Иҗат тапшыруыбызның исеменнән барыгызга да иртәнге сәламнәребезне юллыйбыз. Бүген тапшыруда безне ниләр белән сөендерәсез? Бүген безнең искиткеч күңелле тапшыру булачак, чөнки без тамашачыларга иң матур проектларыбызның берсе Оргинагыз гармоннар тапшыруын тәкъдим итмәкче булабыз. Бездән аерылмагыз. Димәк, түземсезлек белән көтәбез. Инде берничә минуттан Хәерле көн Татарстан тапшыруы. Без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз, исән, имин булыгыз.